Казанлы усакта, таш мейестә аш әзерләнә, икмәк пешә. Хәйбулла районының Вәзәм авылында гына түгел, Көньяк Уралдагы Үсәргән, Түнгәвер, Кыпсак, Бөрьән һәм башка башкорт ырулары бүген дә усаклык яки аласык дигән яйгы каралтыны иркен куллана. Гаиләнең тазалыгын, уңганлыгын, тыныслыгын һәм сәламәтлеген яйгы усаклыкка карап та белеп була диләр. Яшьләргә кирәк инде. Яшьләр бит эшләре күп хайыр һавалар. Зуртар эсәр хайыр һавалар бит инде. Яшьләр хәзер урам тутырып сәскә үстерәләр. Шул. Эстәлдәге музыканы уйнай белмәйбез икән, бергә сакта күңелләкән, кайберен белмәйбез икән дигән. Менә шулай инде безнең тормыш. Үзебезчә яшәп ятабыз. Матур итеп. Утякыз синләр. Кырда булды. Бер уратып булманы. Далала яшәмдә менә үзебезнең өй артында утыра торганы, таштан эшләгән баягы миисе таштан булды, усагы таштан булды. Шуннан 4 күнә кыймалы зур казаны була торганы. Анда шунда мине хабалам белән бу усакка утяганда усакта көлү кызгас икмәк күмеп пешерәһең көлүне. Усаклык яки аласыктарда аш-шу әзерләнә, кул эшләре эшләнә, кунак төшем гөрләй, радио, телевизор, интернет үткәрелә. Заманса төзелгән усаклыктарда газ, һау үткәрелгән, ашау, ял итү, уйнау һәм йоклау өчен урыннар бүленгән. Хуҗаларның осталыгы һәм фантазияһы заман артыннан калмай. Тимәк, усаклыкка күсү юлаһы безнең башкорт халкында әле озак дәвам итәсәк. Дөньялар гына имен матур торһын. Усаклык, утяккыз, аласык, ситән, казанлык, яйләвес, хөттүк яки тышмыйс. Oğlum haydi. Йырлап алайык әле. Ослай. Үрәләнеп яуга салаватын аткай. Ай малкаем, топ тояккаем. Ай аткаем, топ тояккаем. Ай аткаем, топ тояккаем.